27 апрельдә Теремкей бакчасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан уртак йортыбыз дигән чара узды. Анда узган ел эшчәнлегенә нәтиҗә салды. Әлеге бәйрәмне Теремкей бакчасы коллективы Татарстан халыклары ассамблеясының зей вәкиллеге белән берлектә оештырды. Бүген безнең балалар бакчасында Татарстан уртак йортыбыз дип аталган бәйрәм чарасы үткәрелә. Әлеге чараны без Татарстан халыклары ассамблеясы вәкиллеге зей бүлеге оешмасы белән берлектә үткәрәбез. Әлеге чараның максаты яшь буыннарда татар телен, туган ягыбызны, патриотик хисләрне пропагандалау максатында үткәрәбез. Хисап чарасында бакчалардан килгән әниләр концерт программасы күрсәтте. Анда Татарстан биләмәсендә яшәүче халыклар мәдәнияте чагылыш тапты. Тамашачылар шәһәр бакчаларында яшәүче татар тел тәрбиячеләре, иҗтимагый оешмалардан килгән вәкилләр. Чорда туган телне өйрәнү, белү кирәклеге кызыл җеп булып сузылып барды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.